Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Чаллыда 5-нче хастаханәнең яңа бинасын төзергә мөмкиннәр. Бүген сәламәтлек саклау өлкәсендә эшләүчеләр зур киңәшмә җыйды. 50-60 ел иңне иңгә куеп, тантаналар залында юбиляр парларны кытладылар. Театрга билет калмаса, артистлар үзләре килә. Галиаскар Камал артистлары шәһәрдәшләр белән очраша. Бүген сәламәтлек саклау өлкәсенә нәтиҗәләр ясадылар, агымдагы елга планнары билгеләделәр. Балалар һәм яшьләр иҗаты сараеның концертлар залында дәвалау учреждениеләре җитәкчеләре, сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре бар иде. 2017 ел Чаллы өчен уңышлы булды. 15-нче сырхауханәдә капиталь ремонт үтте. Алар хәзер барысы да республикадагы мөлаем поликлиника стандарты буенча эшли. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 2017 ел капиталь ремонт белән генә түгел, халык белән эшләүдә ирешелгән уңышлар белән дә истә калган. 90 мең шәһәрдәшебез диспансеризация узган. Аларның нибары 28% гына тулысынча сәламәт. Беренче урында кан әйләнеше авырулары, икенче урында яман шеш, өченче урында эндокрин системасы авырулары, аларга атеросклероз һәм симерү дә керә. Чаллы республика буенча сәламәтлек саклау өлкәсендә беренче урында, әмма халык канәгатьлеген исәпкә алсаң, 43нче урында гына. 2018 елга төп бурыч медицина хезмәте күрсәтү сыйфатын яхшырту. Наш принцип – это открытая позиция и оперативная обратная связь с населением. Поставлена задача каждому главному врачу ежедневно отслеживать обращение граждан в системе народный контроль, в социальных сетях, СМИ, немедленно разбираться по каждому случаю, давать комментарии и принимать меры реагирования. Необходимо разобраться в каждом случае индивидуально и устранить саму причину обращения, а не заниматься отписками. Икенче хастаханә баш табибы да чыгыш ясады. Бина 47 ел элек төзелгән. Узган елда сырхауханәне өлешчә һәм стационарны ремонтладылар. Чиратта хатын-кызлар консультациясе бүлеге. Бала табу йортын төзекләндерү өчен 400 миллион сумга якын акча кирәк. Там требуется тоже капитальный ремонт, приведение в соответствие с санитарным нормам и создать комфортные условия для пребывания наших женщин. Мы предварительные расчеты сделали. Быел йогышлы авырулар хастаханәсендә төзекләндерәчәкләр. Бу хакта шәһәрдәшләр күптәннән сорый. За 2 года президент поручение нам дал отремонтировать инфекционную больницу. 30 тысяч квадратных метров. Ну так я посмотрел сверху, с высоты птичьего полета на фотографии. Я говорю, мини-Пентагон. В Пентагоне другие цели, а здесь прям противоположные. В инфекционной больнице. 30 тысяч квадратных метров. У всех с арифметикой хорошо. Здесь высшая математика не нужна, даже умножаем, если 30 тысяч квадратных метров на 1 квадратный метр стоимости с оборудованием 30 тысяч, и получается цифра под миллиард. Быел акушер-гинекология ярдәмен үстерү 5 диспансерны төзекләндерү планга кертелгән. Олег Сабаев шәһәр җитәкчелегеннән һәм министрлыктан 5-нче хастаханәнең яңа бинасын төзүне сорады. Ул элеккеге тулай торак бинасында урнашкан. Бинаны реконструкциялау гына заманча медицина ярдәмен күрсәтергә ярдәм итмәячәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәктәп фәне киләчәк инновацияләрнең нигезе. Бүген Чаллы дәүләт сәүдә технология институтында укучыларның 3-нче халыкара фәнни гамәли конференциясе узды. Илнең төрле төбәкләреннән килгән 150 укучы үзләренең фәнни көчләрен сынап карадылар. Конференциядә безнең иҗат төркеме дә булды. Укучылар нинди генә тема алмаганнар. Бу прививкаларга кагылышлы тикшеренүләр, иш шартларында чебе чыгару, хәтта әкем-төкем үрчетү дә бар. Һөнәргә беренче адым юнәлешендә иң тәмле тема кулинария иде. Бүген яшь пешекчеләр хала дигән яһуд ипи пешереп күрсәттеләр. Они как раз и познают и историю, и сохраняют традицию, и развиваются сами, потому что уже на таком маленьком этапе думают о качестве еды, о качестве жизни, о качестве, которое можно в дальнейшем привнести, ну и свою, наверное, будущую профессию или в свой бизнес. Конференцияга килеп катнашу я хезмәтеңне бастыру өчен 120дән артык фәнни эш кабул ителгән. Бу Татарстан, Мәскәү, Архангельск, Симферополь, хәтта Болгария һәм Италиядән. Когда слушаешь, не веришь, неужели они это могут сделать? Вот настолько удивительно, концептуально, четко, последовательно, логично излагают все то, что они исследовали. Удивляет, очень удивляет. Конференция көне буе дәвам итте. Яшь галимнәрне профессиональ экспертлар бәйләде. Оештыручылар әйтүенчә, иң мөһиме бүләк итү түгел, ә беренче һөнәри тәҗрибә алу. Римма Ахматова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Шолода еш эшмәкәрләргә ярдәм кулы сузарга әзерләре шул рәвешле оештыручылар кызыклы проектлары булган яшьләрне барлыйлар. Шушы уңайдан шәһәрдә яшь эшмәкәр дип исемләнгән конкурс стартала. Әлеге бәйгедә 18 яшьтән 35 яшькә кадәр булган һәркем катнаша ала. Катнашучылар ел ачылышы, уңышлы старт, инновацион бизнес, автоград эшмәкәре номинацияләрендә үз проектын тәкъдим итә ала. Конкурсы шәһәрдә 6 ел рәттән үткәрелә. Шушы вакыт аралыгында 100гә якын кеше үзенең проектын тормышка ашыра алды. Ұзақ еллар иңне иңгә қойып, Шалыда 50-55-60 ел бергә гомер иткән 6 парны кытладылар. Тантаналар залында мондый чаралар даими рәвештә уза. Гаилә бәйрәменә мәртәбәле кунаклар да килә. Ұзақ еллар бергә торуның сере нидә? Безнең белән дә бүлештеләр. Шалыда Галиаскар Камал театр артистлары белән очрашулар уза. Труппа безнең шәһәргә гастрольләр белән килде. Спектакльләргә билетлар инде алынып беткән. Шуңа күрә артистлар теләгән белән аерым очрашулар уздыра. Китапханә залына өлкәннәр дә, яшьләр дә килгән чара турында алдан хәбәр итеп рекламада бирмәгәннәр. Шәһәрдәшләр бу очрашуны оештыруны үзләре сораган. Безнең бу очрашулар традициягә әйләнде. Менә февраль айында ел сайын Галиаскар Камал театры Чаллыга үзләренең спектакльләре белән киләләр. Һәм инде көндез алар безнең китапханәгә килеп, безнең китап укучылары белән очрашуларга киләләр. Былтыр да булды ул, менә быел да инде алар тагын да теләп, быел инде тагын да күп артистлар безнең укучылар белән очрашуга килделәр. Галиаскар Камал театр артистлары мондай очрашуларны шатланып кабул итә. Аралашу 1 сәгатьтән артык бармый. Әмма бу вакыт тамашачы белән күзгә-күз карап сөйләшергә җитә. Мондай очрашуларны мәктәп укучылары белән дә үткәрәләр. Бу нәни тамашачыда зәвык тәрбияләргә ярдәм итә. Күп шәһәрләр буенча гастрольләргә чыгабыз, йөрибез һәм мәктәпләргә күбрәк йөрибез. Һәм алар үзләре дә кызыксыналар. Бу эш белән очрашулар бик җылы атмосферада үтә. Бу җылылык аларга киләчәккә безнең тамашачыбызны әзерләү максаты белән дә шул ук вакытта артистлык һөнәрен күтәрергә, аның дәрәҗәсен күтәрергә, киләчәк буынга аңлатырга тырыш укысалар, тырыш булсалар, алар да киләчәктә артистлык була алалар. Сораулар актер һөнәрен ничек үзләштерүгә йолдызлык ширенә дә багышланды. Чаллыда соңгы спектакль 3 мартта КамАЗ мәдәният сарае бинасында куелачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән иртәгәгә кадәр сау булашам. Исән-имин булыгыз. Государственный ансамбль танца «Марий Эл». 20 марта – Елабуга, 21 – Набережные Челны, 22 – Менделеевск. За выгодными ценами в Вессон. Макароны Барилла, спагетти и фузилли 500 граммов 49,90. Колбаса вязанка вареная 1 килограмм 179 рублей. Акция действует с 27 февраля по 5 марта в гипермаркете «Эссон». Действительно выгодно.